Күренекле уйлап табучы Никола Тесла бер вакыт былай дигән: цивилизацияның таралуын ут белән чагыштырып була. Иң элек ул зәгыйфь чаткы, аннан соң җемелдәп торган ут, ә соңрак куәтле ялкын. Чыннан да, мөселман галимнәре алдагы цивилизацияләрдән гыйлем чаткысын алып, аны куәтле ялкынга әверелдерә алганнар. Һәм ул дөньяга әлегәчә булмаган тизлек вә көч белән таралган. Шушы галимнәр тарафыннан ясалган тикшеренүләр һәм ачышлар бүгенге көнгә кадәр кулланыла торган заманча цивилизация өчен нигез булып тора. Күренекле математик Хабаш аль-Хасиб та шундый галимнәрдән. Ул калдырган белем очкыны цивилизация ялкынына әверелгән. Тулы исеме Әхмәд ибне Габдуллах әл-Мәрвәзи дип яңгыраган атаклы математик һәм астрономның тамырлары төркиләргә тоташа. Математика өлкәсендә зур сәләткә ия булганга, аңа Әл-Хасиб, ягъни санаучы дигән кушамат биргәннәр. Мәрвә шәһәрендә туса да, гомеренең күп өлешен ул Багдадта яши. Әмма аның Габбасилар хәлифәлеге башкаласына төгәл кайсы вакытта күченгәне билгесез. Данлыклы галим Бируни, без аның турында әле киләсе чыгарылышларда сөйләшербез, аны хаким, ягъни фәлсәфәче дип телгә алган. 35 ел дәвамында Хабаш аль-Хасиб күк җисемнәрен күзәтә һәм аларны өйрәнә. Ул Һинд, борынгы грек астрономнарының хезмәтләре белән таныш була. Өйрәнелгән материал һәм үз тикшеренүләре нигезендә ул заишәләр, ягъни астрономик таблицалар төзи. Аның хезмәтләре нигезендә Һинд һәм борынгы грек астрономнары элек үткәргән тикшеренүләр ята. 35 ел дәвамында тикшеренүләр уздырган Әл-Хасиб кояшның күтәрелешен күзәткәндә, кояшка карап вакыт билгеләүнең яңа ысулын уйлап таба. Ул да булса кояш сәгате. Соңрак бу ысул башка галим астрономнар тарафыннан да киң кулланылган. Әл-Хасиб фикеренчә, кояш офык сызыгында күренүгә 0 билгесендә тора, ә аннан соң күтәрелә башлый. Көндез иң биек ноктага җитә, шуннан соң түбәнәя башлый. Кичен офыкка җиткәч, ул аның артында югала. Шуңа кояш урнашкан биеклек кояшның күтәрелә башлаганнан соң узган сәгатьләргә тиң булачак. Әл-Хасибның Марс һәм Чулпан, ягъни Венера планеталарын күзәтүе аның хезмәтләрендә урын алган һәм соңрак килгән буын галимнәрен дә сокландырган. Әмма астрономия өлкәсендәге тикшеренүләрдән тыш, Хабаш аль-Хасиб математикага да зур игътибар бирә. Әхмәд ибне Габдуллах әл-Мәрвәзи исеме геометрия белән тыгыз бәйләнгән. Аның иң зур казанышларының берсе тригонометрия алымнарын астрономиядә уңышлы куллануда була. Элек яшәгән математикларның тикшеренүләрен өйрәнеп, Әл-Хасиб төгәлрәк синус таблицасын ясый. Чыгышы белән Бельгиядан булган Америка химиге һәм фән тарихчысы Джордж Сартон тангенс һәм катангенс төшенчәсе нәкъ менә Хабаш аль-Хасиб тарафыннан кертелгән дип искәртә. Әл-Мәрвәзи тригонометриягә әлеге төшенчәләрне генә кертеп калмый, ә бу функцияләрнең фән тарихында иң беренче булган таблицаларын да төзи. Ул параллакс теориясендә кулланыла торган трансцендент тигезләмәсен чишү өчен итерацион ысул тәкъдим итә. Бүгенге көндә кулланыла торган тангенслар таблицасы да шушы биек галим математик тарафыннан төзелгән. Хабаш аль-Хасиб шишкән тигезләмәләр һәм ул куйган проблемалар аның бу өлкәдә гаҗәп даһи булуын күрсәтә. Чөнки хәтта бүгенге заман белгечләренең дә бер өлеше генә аларны шиша ала. Хабаш аль-Хасиб исеме белән данлы Әхмәд ибне Габдуллах әл-Мәрвәзи 100 елдан артык яшәп үзен фәнгә багышлаган. Аның ачышлары безне әле дә таң калдыра. Ул белемнәрен киләсе буыннарга да җиткерергә тырышкан, ә сакланган хезмәтләре аның югары дәрәҗәдәге галим булуын дәлилли.